Халкымның язмышы юллар белән бәйле. Хәзер без Кытайда. Менә әлеге җирләргә 1860-70 елларда милләттәшләребез килеп төпләнгән һәм бик матур итеп гомер итә башлаган. Гомумән, Кытайга татарлар 4 тапкыр килгән. Монда килеп урнашкан һәм төпләнгән милләттәшләребез сәүдәгәрләр булганнар. Гасырлар аша без милләттәшләребез гизгән илләрне карап, узган юлларының газабын татып кайтырга булдык. Билгеле, бүгенге яшәешләре дә кызыксындыра. Иң беренче без татарлар күпләп төпләнгән Шәүшәк каласына тукталырга булдык. Узганнарны хәтерләткән тарихи биналар күп икән монда. Шундыйларның берсе Ишан Сәйит мәчете. Ул 19 гасыр азагында төзелгән. Кызыл кирпечтән салынган, яшел түбәле зур мәчет үзенә бер булып аерылып тора. Ул мондагы татарларның горурлыгы. Мәчетне 3 тапкыр киңәйткәннәр. Хәзер инде төзекләндереп торалар. Ул хөкүмәт тарафыннан сакланып кала торган биналар исемлегенә кертелгән. Без килгәндә анда нәкъ менә шул төзәтү эшләре бара иде. Баскыч төбенә утырып, ата-бабаларыбыз рухына дуга кылдык та, мәчетне зурлап юлыбызга кузгалдык. Шулай итеп без Кытайда татар эзләрен барлый башладык. Шәһәр үзәгендә тагын бер нәкъ менә шундый кызыл кирпечтән салынган йорт бар. Бүгенге көндә анда музей урнашкан. Кызыл йорт 1898 елны шәй тире белән сатулык иткән татар сәүдәгәре Рамазан Чанышев тарафыннан салынган. Сызымнарын һәм төзү материалларын хәтта ул Русиядан китерткән. Әлеге бина сәүдә үзәге булган. Еллар узгач, затлы нәсел дәвамчылары йортларын хөкүмәткә тапшырганнар. Кирәк бит, бүген шул музейның хезмәткәре, бөтен дөнья туристларына Кызыл йорт, кала турында мәгълүмат җиткерүче кыз, шул нәселнең дәвамчысы Надия Чанышева. Бу җирләргә килеп урнашкан татарлар Чанышев, Кадыров, Каримовлар затлы нәселдән булганнар. Мәгърифәт, агарту эшен алып барганнар. Менә шул нәселләрне берләштергән гаиләдә булдык без. 100 еллык балчык койма белән әйләндереп алынган бакча каршы алды үзебезне. Элегелектән Каримовлар үзләренең менә шушы булган бакчаларын шушындый коймалар белән әйләндереп ала торган булганнар. Һәм инде монда барысы да шул килеш сакланган. Әниемнең бабайыннан калган кара. Бурын 60-нче еллар көп туыстарның әммәсе Союзга кеткен. Сол белән без бер яңгыз семья осы жердә калып калганбыз. Сол белән өз карада яшап, өзimiz бала чага, үч агайындымыз. Менә Мукәрәмә апайым бар, және менә үйдә Жакпар деген абзыйым бар, ең кичкенәсе мен. Кәрим байның өлкән кызы Разияның балалары нигезләрен яшәтә. Алар өчен бабалары утырткан гасырдан артык тарихы булган бакча хәзердә яшәү чыганагы. Мукәрәмә ханым Шәүшәк шәһәренең баш табибы, тыйнак, затлы нәсел дәвамчылары әниләренең йортын ничек бар шулай саклыйлар. Әнием той кылган вакытта өз кол белән чеккән ястык каплар икән. Менә шу әниемнең тойларындагы шкафлар. Барлыгы шу менә әниемнең өз коллары белән колда эшләгән пластиналары. Шу белән инде тарихымызды чыгып мөмкин булса сакласак, будан кийинге өзебезнең балаларыбызга, әвлатларыбызга чыгып бурын өткән тарихларны җиткесәк дигән күңелдәмез. Инде бу әниемнең бурынгы тоендагы сандыгы, әтием әнием дәүләрдә җибәргән сандык бу. Шу сандыклар инде. Рәфкать Зәйтүнә Каримовлар шушы курада, ягъни йортта яшиләр. Гаилә хуҗасы хөкүмәт хезмәткәре, эштән соң бик яратып бакча үстерә. Зәйтүнә укытучы, тәрбияче, Шәүшәк шәһәрендә яшәүче татарларны берләштереп торучы оешма җитәкчесе дә. Бакча үзәгендәге 100 еллык имән әлеге нәселнең гомер шаһиты. Анда Каримовлар нәселе көн саен очраша. Үзләре әзерләгән милли ризыклар белән өстәл тутырып шәйләп утыралар. Ә без шул тәмле ризыкларны әзерләүче Зәйтүнә ханым белән аралашып алырга булдык. Өзем 30 елдай укытучы булдым. Онан кийин шул татарларның мәдәниятен эшләгәннән кийин татар ризыкларын пешерә башладым. Алма бәлеш. Корамызның алмасын кайнатып, бәринә кылып аламыз. Онан кийин ос алма бәлешкә кушамыз. Инде буны да башка милләттәр пешерә алмайды инде. Татарның генә пешериклары шу.
Onun üç pişmak pişiremiz. Kabak bәліш, çibi bәліш деген bәліштерді енді bütün халыққа tanıştırıp, көрсетіп, мен де ішкергеден келген үлкен başlıklar da келіп ашап кетеділер. Бек разы болып, көптеген рахметін айтып, олар енді бұрын көрмеген ғой енді. Біз de şu tırışıp öz milletіміздің bunday qurb adetlerin, madaniyetlerin tarqatуға tırışıp yatamiz. Әйе, ғұрып-ғадәтләрне саклап калу бик мөһим. Әлеге милли ризыкларыбызны алар Сабан туй мәйданына да алып чыгалар. Киләчәк буынны татар мөхитендә тәрбияләргә тырышалар. Бу хакта озак сөйләштек. Татарлар бек аз millet деп бізге бек көңіл бөледі. Халық өкіметіміз болсын, республикамыз болсын, татарларға бегірек те көп көңіл бөлді. Біз 2009 жылы татар мәдениет жәмиятын құрдық. Шонан бері жылда 6 айының 22 күнлері Сабан той өздірамыз. Татар балаларын тілге үйрете башладық. 2 жылдай Қазанға барып келген қызларны әкеп курс аштық татарча. Татарча жырлар үйренді, биюлар үйренді. Тіллерді бұрынғыдан яқшырақ татар тіллерін де үйрене башлады. Сон бұдан кейін де біз көп деген қызмет ішіліп, ош балаларыбызды, ұрпақларыбызды өз милләтінің мәдениетін және де жалғасты алып жүргенге күш шығарабыз деп отырамыз. Бабайларыбыздан қалған жүру, оның сөзі де мотор. Енді біздің Қытайда, Қытайлар да Қытайчалап бұны тәржіман етіп жырлайлар, бек жаратып жырлайлар. Шоң өзімізді бек жаратабыз. Менә шулай, төрле калалардан җыелган милләттәшләребезнең үзләре генә яратып башкара торган җырлары да бар. Инде затлы нәсел дәвамчылары белән аралашуыбызны дәвам итик. Чанышев байның кызы Разияның 3 баласының да йорты шушы бакчада салынган. Бабалары калдырган нигезләре дә шул килеш, матур, төзек, анда булган җиһазларны кадерләп саклыйлар. Бұл менің әти бабайларымнан қалған енді өтік, шулардың ішлеткен енді сайманлары, бұрынғы мынаның ішінен су салып қоядылар екен. Музыка аңлай тұрған патефон сақланып қалған. Қазіргесін жұмыс істейді. Бек мотор тавышлары. Безнең милләттәшләребез үзләре дә бик матур җырлый. Җитмәсә, Бала Мишкин җырында безнең шәүшәктән чыккан диләр алар. Сабан тойда, одан кейін осы идараларының өзіміздің мемлекет айрамларында ұшырасып бәрімізді баш-баш өтесіз, қатар. Татарстан біле ілімті бар ма міне қоян? Бар, Татарстан біле мына интернеттен көп қарайым. Бек сүйінем оны қарағанда. Татар милләтләренең шәүшәктәре әмма халык әйбәт күрәде, әммәс хөрмәтләйде, әммәсе белән яхшы үтешәбез. Şol üçün endi bizni oşunda yaxşı günlərə erişdirib, ittifaqlaşdırıb, birgə yaşatkızıb oturğan
Hükümetlerimizge de rahmetlimiz. Xitoy tatarlarından zo'r salom. Милләттәшләребез кайда гына гомер кичермәсен, башка халыклар белән дус тату. Бергә матур гамәлләр башкаралар, бергә күңел ачалар. Инде милли ризыкларга килгәндә, шулай ук охшашлык күп, дөресрәге үзгәлек. Чәүчәк шәһәрендә безнең милләттәшләребез менә шундый түгәрәк өстәл артында җыелырга ярата. Һәм инде кунакны чакыргач, алар менә шундый селкенә торган, дөресрәге әйләнә торган өстәл артына җыелып, үзләренең милли ризыкларын ашыйлар. Өстәл әйләнә, ризыклар өстәлә тора. Менә тагын бер кызыклы ризык килде. Моның эчендә, мәсәлән, помидор, пешкән помидор дип аңлыйм, йомырка һәм менә шушындый кара гөмбә. Өстәл тутырып ризык. Безнең милләттәшләребез әле шулай ашап, сөйләшеп кенә түгел, җырлашып та утыралар икән. Кытайда гомер итүче милләттәшләребез ана телен җырларыбыз аша саклап калырга тырышалар. Чәүчәктә без моны бигрәк тә нык тойдык. Беләсезме, хәтта әлеге калада безнең милләттәшләребезнең менә шушындый тавыш язу студиясе бар. Бұл мен 2 жылдың алдыда ашқан студия 3 жылдай болып қалды. Шул әтиемнің бірден ішледім. Одан кейін екіншіде әтиемнің інілері, сіңілерінің бүткіл бәрін жиып екіншіден ішледім. Тәйдегі жазған 6-7 жыры бар. Өзі айткен екінші жырларды. Бірінші тәйде бүткіл өзі айткен жырларды. Өз яны яза, яны кітабы, ақында бір кітабы шықмақшы. Бұл кітабында жазып қойдық. Нәрсе турында китабы? Кітабы өзінің тарихи туралында. Бұрын ертедегі ішлеген ішлері, жазған нақша жырлары, өзінің татарларға жазған, Сабантой туралы жазған мақалалар шындай нәрселер енді. Şu bir kitap. Üsleri tolkanlana bitirek yürse ömürne niler güne eyten seni dostlarına Atti maşina canım, yandırma şu yüreğim, korkmayman magan gına taşına. Қытай елі буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Юлыбыз Шинҗаң Уйгыр автоном районының баш каласы Өремчигә. Юлдашчыларыбыз безгә күргәннәребез хакында сөйләп таныштырып бара. Менә элек-электән татарлар урнашкан Җәүһәр чәчәк тигезлеге. Аны шушы районның беренче татар җитәкчесе булган Борхан Шайди исеме белән дә атап йөрткәннәр. Бүген дә монда татарлар гомер итә. Иң күркәм бәйрәмнәребезнең берсе Сабан туйны нәкъ менә шул җирдә 1986 елдан бирле уздыралар. Кытай илендәге искиткеч сәяхәтебез дәвам итә. Шушындый бормалы юллар узабыз. Беләсезме, без инде бу илнең 6 өлкәсен уздык. Меңләгән чакрым юллар узылды. Мондагы 16 шәһәрнең гүзәллеген күзәттек. Шиксез кебек тоелган тауларны кичтек. Гүзәл Сайрам күлләре, Тяньшан тау итәгендә яшәүче милләттәшләребез тагын нәрсәләр белән гаҗәпләндерә. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сул якка карасак Кытай иле, уң якта Казакстан. Менә без нәкъ Алатау буенда. Алатау инде ул шушы Кытай белән Казакстан шигендә. Аның түбәсе ап-пак кар ята. Менә ниһаять Өремчи каласы. Ул матур җәйләү дигәнне аңлата икән. Монда 700-гә якын татар гомер итә. Аларның күбесе югары дәрәҗәле эшләрдә хезмәт итә. Элек-электән монда төпләнгән татарлар белемнәре белән аерылып торганнар.
Нәк менә шушы җирләргә килеп алар мәктәпләр ачкан, мәчетләр салдырган, су тегермәннәре, күперләр төзегәннәр. Шуларның нәсел дәвамчылары белән очраштык без Өремчедә. Инде безнең Кытайда 4800 татар яши, берничә бер татар Чишмә авылыбыз бар. Одан соң бер 3 татар җәмгыятебез бар. Өремчедә 600дан артык татар яши. Biz indi Saban toylары, Navruz, Tokay keçəsi, Яңа ел keçələrini татар яшьләре бергәләшеп урынлаштырабыз. Безнең картлар, әби бабайлар безләргә акыл юлларны күрсәтә. Шудан бездә бик матур гына әйтеп инде бәйрәмләр уздырабыз. Мәлик Газиз улы Вәлиев үзе бик милләт җанлы, хөрмәтле кеше, профессор, биология белгече. Гаиләсе белән дә таныштык. Хатыны табиб, 2 кызлары бар, Сөембикә һәм Мәрдәнә. Ата-бабаларына килгәндә алар Татарстанның Апас районы Урта Балтай авылыннан 1850 елларда Кытайга юл алган сәүдәгәрләр булганнар. Шудан бирле без инде Кытайда да бер әйбәт кенә яшәп китеп барабыз. Мен үземнең шәҗәрәсен язып калдырганда, минең 2 кызымга килгәчә хәзер 8 буын булды инде. Өремче каласындагы очрашуларыбыз түгәрәк өстәл янында дәвам итте. Безнең әти-әниләребез татарча сөйләгәч, татарча тәлим биргәч, безнең телимездә, татар телдә югалмаган. Турсун Садык улы Еникеевның бабалары Казан ягыннан Өремчегә күчеп килгән иң беренче татар сәүдәгәрләре булган. Бабаларыбыздан тарихыны, шулардан калган безнең өзебезнең фамилиялык туганларны бер издәшкә Алла нәсиб etsin дип уйлап ятам инде. Махир Рахматулла улы Гысманов Шәүшәк шәһәрендә туып үскән. Бабалары бу якларга шулай ук Казаннан күчеп килгән мөгаллимнәр гаиләсе. Әттәм биология дәрсен биргән, өзенең укыган илнәсе медицина тарафтан университетны битергән. Аннам өзі оқышы физика оқығанда, Қытай Нижний Китайда оқыған, Чаңчун деген шәһәрдә. Барлығы мәктәпкә келіп орналасып, барлығы мұғалім болып эшләгән. Енді ғаиләмездә барлығымыз оқыған университеттегілерimiz бәрі мұғалім. 4 бала? 4 баланың біреуі медицина оқыған, қалған үшеуміз педагогика оқығанбыз. Бізде бұрынғы ата-бабаларымыздан қалған ғұрып әдәтләр енді қалған бізден әти-әнеміздерден біздің балаларымызға да, мәсәлән, Сабан тойда концертлар болады. Бізде қосылып жырлаймыз, білгенімізді, білмегенімізді ұқмаймыз. Әти-әнелер де хамас жырлайлар, балалар да ойнайлар. Енді татаршаны бұрыннан ата-бабамыздан тартып өшмей, қазірге бізге де жетіп келатыр. Енді Қытайда неше 100 жыл, 100-200 жылдан бері әлі татар тілі де азырақ бар, музыка, бүтін нәрселер қазір сақлап келеді. Кытайда яшәүче татарлар еш очраша һәм әлбәттә бу матур мизгелләрне җыр бизи. Шәдия Валиева Кытайда татар телендә зур сәхнәдә җырлаучы бердән-бер татар кызы. Сәнгать студиясының музыка факультетын бетергән. Бүген консерваториядә җыр бию театрында эшли. Татар җырын уйгыр, казах, Кытай телләрендә җырлап дөньяга таныта. Ата-бабаларым Нигъматулла Сайды Вәлиев. Улар Уфадан килгән. Уфадан 1889 елы килгән ошы Кытайга Турпан хан дип айтады бездә патша чакырган. Уларны ошы җиргә Хайдар әпәнде кеше катарлы 5 кешене укытучы, муаллима булганга чакырган. Бу кеше Комылда безнең Кытайдагы Гучың, Турпан, Үрümчи muallime bo'lgan. Biz shuni bolalari o'z atiyimizni, babalarimizni yod etamiz. Bu barliq natijalarini ati-aniyim bergan. Meni tatar xalqim bo'shi sizdagi Urumchidagi, G'uljadagi, Shinjongdagi barliq tatarlar qo'llagandan o'sha natijalarga erishdim deb o'ylayman.
тагын бик озак сөйләшеп, җырлашып утырдык без. Милләттәшләребез матур теләкләрен моң, хис туйгылары аша да җиткерде. Biz Xitayda bek әйбәт зур гына яшәйбез. Xitayda татарлар барлыгыбыз әйбәт, бер-бирләребез белән шундай әйбәт үтәбез. Нигә? Бездә бер кан бар, татар каны дигән. Бик матур гына, бик яхшы яшәйбез. Xitayдагы татарларның барлыгы әйбәт тора. Без Кытайда, шушында туып үсеп, ата-бабалары калдырган юлдан тайпылмыйча, кыйблаларын табып яшәүче милләттәшләребез хакында сүзебез. Галип Гыйләҗетдин улы Усманов тумышы белән Өремчидән. Бабаларым Татарстанның Госманлы дигән авылыннан чыккан сәүдәгәрләр булганнар ди. Әтисе Гыйләҗетдин Рахматулла улы Усманов фән белән шөгыльләнә. Күп еллар Казанда яши. Галип үзе дә Казанда укый, тәрҗемәче булып эшли. Бүгенге көндә ул бабалары кәсебен дәвам итә. Эшмәкәр. Оешмасының исеме дә Агыйдел. Чөнки безнең бизнесларыбыз идел шикел, шундый агып торсын, бер җирдә туктамасын, күләме булсын дигән шундый хыялда. Җырда бар бит. Агыйдел агалиләр дулкынсыз ага икән, яширәк яна икән, ялкынсыз яна икән, янмый икән, ялкынсыз яна икән шикелле. Шуңа мин уйлап Агыйдел дип исем куйдым. Biz bütün şehirde Tatarlar bulgaç, алар белән эшләп китсәк, нык әйбәт булыр иде. Хитаенның заводлары белән эшләү ул бик тә җиңел түгел. Чөнки аларга аңлату бик авыр. Чөнки Хитайлар да үзенең менталитетләре бар, үзенең төшенешләре бар. Алар үзенчә уйлыйлар кайбер эшләрне. Шуңа biz Россиядәге, Средняя Азия, СНГдәге клиентларның максатын бик дөрес итеп Кытай предприятиеләргә, поставщикларга аңлатырга кирәк. Галип Гыйләҗетдин улының әтисе бик хөрмәтле галим булган. Шинҗан Уйгыр автоном районының уйгыр телендә чыга торган журналлар нәшриятының баш мөхәррире, директоры, профессор. Иң мөһиме ул Кытай һәм Татарстан шикләрен якынайткан күренекле шәхсебез. Мин әтием белән бик урынланам. Әтием бик күп эшләгән кеше, үзе Тілчінас, лингвист инде, һәм тарихчы, көп телләрне белә. 1993 елда әти үзенең теләкләре белән шушы дәүләтнең хезмәте, безнең хөкүмәтнең рөхсәте белән Казанга барып, Казан Академия наукның Ияли бүлегендә, институтында 5 ел эшләп кайтты. Анда Кытай иске чыгынакларын язылган Türkiye tarixi degan kitobni tərcümə etib qaytdı. Ата-ананың затлылыгы балаларына күчә шул. Игелекле тәрбия алган нәсел дәвамчыларының гаиләсе дә сакланырлык. Гаилә минем өчен бәхет инде. Гаилә булмаса, бер кеше ир-зат инде ир-зат булмый инде. Балаларыбыз инде иң мөһиме иманлы булсын дип уйлыйбыз мөселман булгач. Алланы белсен дип, Алладан курыксын дип уйлыйбыз, аннары безнең гореф-гадәтләрне унутмасын дибез. Телләребезне унутмасын. Илемле, акыллы, халыкның башы булсын дип шундый хыялланабыз инде. 1994 елда Казанга барып, укып, 97-нче кайттым. 2007 елда Benim xatımda anda barıp okup kayttı. Benim okugan şuşu KGPU'da, Kazan Pedagog Üniversitesi'nde bir yıl okup Rus tilini okup kayttı. Tatar şerinde bile hem anda bizim Kazan'daki Tatar tuğanlar ben birge yaşadı. Özüge de bik şapmık uşadılar. Kazan yarattı. Her vakitte sağınıp dura Kazan. Ben özüm nait bəxtlik his qılıman. Menaki nait bir güzel ailem var. Nait isil bir yoldaşım var. Umaq bir cüp balam var, bir oğul, bir kız. Ben özüm nait bəxtlik his qılıman. Бәхетле булырга язсын, һәммә безгә дә. Яратып гомер итәргә гаиләң, тутырып сулыш алырдай илең, кышып яшәрдәй халкың булырга язсын.
Шундай уйлар белән кабат көч-куәт бирүче тауларга таба юнәлдек. Язмыш милләттәшләребезне кайларга гына илтмәсен, алар үз йөзләрен саклап яши беләләр. Иң мөһиме, бүтән милләтләр белән һәрвакыт дуслыкта. Чөнки ничек кенә булмасын, аларның рухы көчле, хөрмәт итә белә. Матур, дөрес эзне таба, атлый, яши. Рәхмәт сиңа, халкым.